Мәдинә Маликова. Көмеш Билбау. Көннәр санаулы булса да, бик әкрен үтте. Ул төнге күлмәк өстеннән билбауны киеп ята, бырылган сайын тимер тәнне кыра. Әмма җан сөйгәненә биргән вәгъдәсен үтәүне аңлаудан авырту да татлы тоела иде. Кайтканда самолет белән Мәскәүгә очты. Аннары Казан поездына утырды ул. Вагоннан телеграмма биреп була иде. Әмма Әминә Әмирнең өй адресын белми. Эшенә җибәрсә, шитләр укыр да төрле сүзгә сәбәп булыр дип тыелды. Күпләрне вагон ишегеннән чыгуга кучак җәеп каршыладылар. Ул исә үзен ятимәдәй хис итте. Икенче көнне генә билгеле булды. Әмир чираттагы ялын алып, якын дуслары белән көймәдә ык буйлап сәяхәт кылырга чыгып киткән икән. Елга буйлап телефон чыбыгы сузылмаган. Суда тибрәлгән көймәгә почтальон хат ташымый. Ярый әле Нәзир Шәрифҗанов та шул көймәдә икән. Ул туган якның табигате турында зур бер тапшыру әзерли дип, яңалыклар тапшыруында телевизордан әйтеп куйдылар. Шунысы да билгеле булды. Сәяхәтчеләр 2 атнадан кайтачак икән. Тагын көннәрне, сәгатьләрне санарга калды. Бираздан бәгыр сызлану өстенә тән сырхавы килеп бәйләнде. Бер иртәне нык сусап уянды Әминә. Өстәлдәге чәйнектә су юк иде. Утны кабызмый гына коридорга чыкты, кухняга кирип, краннан агызып салкын су ичте. Сусыны басылды, әмма берничә минут үтүгә күңеле булгана башлады. Агыландым ахры, бигрәк начар инде бу водопровод сулары дип уйлады. Томана түгел, нинди хәлгә тарыганын аңларга тиеш иде. Әмма үз башыңа килгәндә, хәлеңнең аянычлыгы тиз генә аңга барып җитми шул ул. Хасталауыңны ничек тә җиңелгәрәк юрыйсы, көйсезлектән тизрәк котыласы килә. Кайнар чәй ичеп карады, алма ашады, әмма күңел булганудан туктамады. Берничә кулъяулык манма булды. Эштә кулдан каләм төште. Әледән-әле коридор буйлап әрле-бирле йөрергә туры килде. Бер бүлмәдә утырган хезмәттәшләре зирәк акыллы Йылдыз Таһирова белән җиңелчәрәк холыклы Динә Зәбирова аңа текәлеп карап тордылар да серле елмаештылар. Әтештән соң аны журналның редакторы Әлфия Зарифовны үз бүлмәсенә чакырып кертте. «Утыр әле, Әминә», диде ул. Киңәшәсе бар иде. Бик тә мөһим мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк безгә. Кайсыдыр халыклар адәм баласы балчыктан яратылган дип саный. Әгәр бу хак булса, Әлфия Зарифовна балчыкның иң яхшы сыйфатлысыннан, үзлесеннән эшләнгәндер. Аны бер тәҗрибәле оста озаклап басып, укмаштыргандыр, шәбәкләп тигезләгәндер, сыйпап шомарткандыр да кызу мичкә куеп чыныктыргандыр. Аннары фәрештә килеп, ишенә зирәк акыл, сүнмәс дәрт, нык ихтыяр, тынгысыз холык иргәндер дә чыдам тире белән тышлап куйгандыр. Дөньяның дилбегәсен нәкъ шушындыйлар тота. Ирләрдән узып шулар алга атлый. Кыяфәте белән дә ират арасында югалып кала торган түгел. Буйга калку, бәдәне нык, кыска киселгән, җирән су төскә манылып, күпертелгән чәче дә, эредән уелган йөз сызыклары да ир заты өчен килешлерәк булыр иде. Дулкын-дулкын кара сызык төшкән аклы күлмәк өстеннән билен киң кара пута белән буып куйган. Бу да аның кыяфәтенә ныклык өсти кебек. Яшы 60-тан узган булса да, җиңелчә иннек кершән ягылган йөзендә сулу чалымнары күзгә ташланмый. Соры күзләре яшьләрчә якты. Мондый шәхесләр тарлыкны сөйми, аяк баскан урыннарын киңәйтергә тырыша. Бүлмәсенең түренә зур картина илеп куйган. Анда серкә очырып утырган арыш басуы, басу уртасында киң җәелеп үскән каен, аяз күкнең зәңгәрлеге, офык киңлеге. Бүлмәнең уң ягы тоташ тәрәзә, сулы тоташ китап киштәләре. Уртада озын өстәл, түрдә аңа аркылы өстәлнең кыскасы куелган. Аларда газета-журналлар, рәссамнар ясаган сүрәтләр. Биргә килеп кергәч, ихтыярсыздан күз күремен киңәя, баш югарырак күтәрелә, сулыш иркәнәя кебек.
Әмма бу юлы Әминә үзен эштән биришеп киткәндәй хис итте. Чөнки апакайның кәефен кырачагын сизә иде. Хезмәткәренең буйга узганын белгәч, кайсы гына җитәкче сөенер икән. Декрет ялы бирергә, урынына кеше эзләргә кирәк. Вакытлыча эшкә рәтле кеше килми. Әйе, вакытлыча. Чөнки декрет ялыннан соң теге хезмәткәрең телисеңме, теләмисеңме, кире үз урынына кайтып утырачак. Закон шулай куша. Һәр редактор әйтер, оста журналист табу җиңел түгел. Каләм тибрәтүчеләр күп, ә менә җанга сарымай булып ятарлык, күңелне кузгатырлык, уйландырырлык, моңландырырлык итеп язучы кеше сирәк. Журналны исә нәкъ менә шулар тота. Бу нисбәттән Әлфия Зарифовна Әминәгә зур өметләр баглый иде. Ходай бу җитәкченең үзенә дә язу сәләтен мул итеп иңдермәгән. Әмма талантларны бәяли алырлык акыл, аларның кадерен белеп, ярдәм итәрлек сизгер һәм киң күңел биргән иде. Сәләтсезләр күп очракта көнләшүчән. Әмма Совет гаиләсе дигән бу журналның редакторы каләм әһелләрен таба һәм үстерә белүе белән горурлана иде. Ә бу ансатыш түгел. Чөнки талантларның күбесе хискә бирелүчән, мавыгучан була. Шунлыктан кайчак акылга сыймаслык гамәлләр кылып куя. Син диңгез буенда кызынып ятканда, монда бер кызык хәл килеп чыкты бит әле, диде редактор. Мәскәүдән Советская женщина журналыннан бер хатын килгән иде. Профессор Ильясова турында очерк язарга булганнар. Үзең беләсең, атаклы шәхес, Бөтен союз хатын-кызлар оешмасының идарә әгъзасы. Җәмилә Закировна моның язганнарын укыганда, беләсеңме тегеләргә ни дигән? Әминә моңлы күзләрен җитәкчесенә төбәгән хәлдә дәшми тынмый утыруында иде. Редактор үткен күзләре белән аңа текәлде. Бөгәрләнгән юеш кулъяулык белән әледән-әле авызын сөртеп утырган хезмәткәренә керфек какмый сынап карап торды да, җавап булмагач, үзе дәвам итте. Бу мәкалә миңа ошамый. Минем хакта Мусина язсын дип хат салган тегеләргә. Үзебезнең журналда чыккан мәкаләңне тагын бер тапкыр җинтекләп карап чык та, урысчага тәрҗемә итеп, Җәмилә Закировнаның үз кулына бир. Җай чыкканда Мәскәүләрнең борынына чиртеп алу начар булмас. Үзләрен әллә кемгә куеп, безне гыйбатларга санап йөрмәсеннәр. Нишләптер ашказаным борчып тора әле, диде Әминә җитәкчесенә туры карамыйча, тынык тавыш белән. Нәрсәдән икән? Белмим шул. Моңарча андый хәл булганы юк иде. Ник Җәмилә Закировна белән киңәшмисең? Булай гына үтмәсме дигән идем. Син нәрсә, Әминә? Шырнадан авыл хатыны да булай гына үтмәсен белә. Нуриев ни дисең? Загыска гариза бирдегезме? Әминә упкынга убылгандай булды. Каян белгән? Кем әйткән? Тәҗрибәле хатын аның ичендә ниләр кайнаганын ап-ачык күреп утыра иде. Бөтен Мәскәү каласына яңгыраганны мин генә белми дип уйламагансыңдыр бит. Внуково аэропортында йөзләгән Казан кешесе булган. Радиодан ни кычкырганнарын ишетеп торганнар. Белешмәләр тәрәзәсе янында кемне кем көткәнен күреп узганнар. Ә синең күзеңә ак-кара күренмәде инде. Үз-үзеңне тыя белергә кирәк дип, кызларга вәгазь укып күпме мәкаләләр яздың. Шул кадәр җилбәзәк булалар димени. Башны җуяр хәлгә җиткәч кенә баралар андыйга. Әминәне башын җуймаган дип беләме? Хисләр давылында хушыннан язганын күз алдына китерә алмыйдыр. Бу апакай андыйны оныткандыр шул инде. Кайчандыр кичергән булса да. Ә синең башыңны югалтырга хакың юк, дип дәвам итте Әлфия Зарифовна. Күптән балих булгансың. Көннәрне санап көттем мин сине. Ә хәзер бу хәлеңдә сине эштә бар дип буламы? Безне 1000 күз күзәтә. Редакциянең 100 карасы булып утырырга теләмисеңдер бит. Мә кәгазь, яз гариза. Нәрсә дип? Бер атнага үз хисабыңа ял сыра. Чираттагы ялыңны файдаландың бит инде. Түләүлене биреп булмый. Бу санда мәкаләң чыгып килә. Никахланышкач кына җан сигән яры кычагына кергән кәләшләрнең бәхете турында. Әйбәт яздың. Гонорарны арттырыбрак түләргә тырышырбыз. Шулай дип, яна бер кат төрттереп алды апакай. Яманатың чыкканчы язылышып куйсагыз яхшы булыр иде.
Бу хакта Нуриев үзе ни ди? Соңгы вакытта Шейх Разиев канаты астына елышырга маташа дип ишеттем. Әле дә шул тирәдә йөри икән. Кәләшнең кәттәсен эләктергән дигән сүзләр колакка чалынды. Тик сине күз алдында тотмыйлар бугай. Синең бу хәлеңне беләдер бит ул. Урыннарын алыштырып утыртсалар, Әминә үзе дә нәкъ менә шушындый сүзләрне тизәр иде. Алай гына да түгел. Үткенрәкләрен, үтемлерәкләрен сайлар, үзәккә үткәзеп әйтер иде. Ә хәзер үзенә ни дияргә? Кеше күңеле кара төн. Бу очракта мин сезне аңлап та җиткермимдер дип уйлануын дәвам итте редактор. Бәлки, ул сиңа башын югалтыр дәрәҗәдә гашыйктыр. Чын мәхәббәт таулар күчерә. Тик менә Нуриевның башы муйнына нык беркетелгән кебек күренә. Бер генә дә дуамалга охшамаган. Ни дисәң дә, синең урыныңда булсам, мин үзем аңа әллә ни зур өмет баглый алмас идем. Нишләрсең икән инде? Гаиләле булсаң, фатир чиратыңны алгарак күчерергә тырышыр идем. Ә булай, кайда яшәрсең икән? Авылга кайтырга уйламыйсыңдыр бит? Авылга кайтып, анаң сыртына атлану турында сүз дә булуы мөмкин түгел. Хурлык йөге анда катырак басачак. Икенчедән, әтиләренең үлгәненә 2 ел. Бер ана җилкәсендә мәктәп яшендәге 4 бала. Әминә ничек булса да үзеннән арттырып акча җибәрергә тырышуында. Бу илдә каләм хакының мул булганы юк. Журналистларга үз тамакларын туйдырырлык кына түләнә. Аена 100 тәңкә. 3 ел буе Әлфия Зарифовна хезмәт хакын менә арттыралар дип сөйләнеп йөрде. Ниһаять, арттырдылар. 5 тәңкә өстәделәр. Тик аның да яртысы налогка кала булып чыкты. Ярый, бераз гонорар эшли алсаң. Кыскасы, әле 2 ай элек кенә дөнья якты, күңел күге кояшлы иде. Чарасызлык тузагына килеп эләккәнеңне сизми дә каласың икән. Кайтсын иде Әмир. Капкыннан тизрәк йылып алсын, күңелгә редактор салган шик-шөбһәләрне тизрәк юкка чыгарсын иде. Алда нинди авырлыклар көтеп торганын Әминә ул чакта күз алдына да китерми иде әле. Иң ачысы Әмирнең үлем хәленә төшүе. Янында утырсаң, җиңелрәк буласы иде дә бит. Әмма кем рөхсәт итсен аңа? Тикшерүче Әминәнең эшенә шалтыратып, тагын үзенә чакырды. Иртәгә иртән килсәң дә ярый дигән иде дә, тик кичне төнне ничек үткәрәсең? Әмирнең хәле ничек икән? Мансур Хуҗиевич беләдер билгеле. Таныш бүлмәнең бусагасын атлап керүгә, Әминә исәнләшергә онытып, тикшерүченең йөзенә текәлде. Нуриев аңына килдеме? Мансур Хуҗиевич каш астыннан кистереп карап алды да тыныч кына. Исәнмесез, узыгыз диде. Нуриевның хәлен белешергә өлгермәдек әле бүген. Ничек инде шуны да белешеп тормаска? Эчендә җаны бармы бу әдәмнең? Сез артык борчылмагыз, диде тикшерүче аның тынсыз калганын күреп. Ул бу булса, шундук үзләре хәбәр итәрләр. Хатыны кайткан, янында утыра диделәр. Анысы яхшы икән. Тик нигә соң аның урынында Әминә түгел? Авыр хәлгә тарыган алтын су тәнле егет янында ул булырга тиеш иде бит. Утырыгыз, диде тикшерүче. Сезнең бер иҗат җимешегез турында фикер алышасы килә. Ул өстәл тартмасыннан журнал чыгарды. Совет гаиләсенең 7 ел элек чыккан саны иде бу. Сыргылт кәгазьдә басылган, чөнки агын сыйфатлысын бирмиләр. Тышы да юка, күрексез, тиз таушала торган. Тикшерүченең каты тырнаклы юан бармакларында ул бигрәк тә шәрексез булып тоела. Ни тапкан анда бу абзый? Котлы булсын туегыз дигән мәкаләгезне хатын белән янәшә утырып, тагын бер тапкыр укып чыктык әле, диде ул журналны ачып. Туйларын шушылай итеп уздырган парлар нинди бәхетле дип кызыгып куйдык. Кызганыч, без яшь чакта мондый матур киңәш бирүче булмады. Туебыз бик кадый үткән икән. Шуңа уфтандык. Кешенең 3 туе була дип язылган менә монда, дип журналны ачып, башын иеп укый башлады ул. Бәби туя, никах туя, вафатыннан соң җиназасы.
Шуның икесендә без үзебез катнаша алмыйбыз. Фәкать никах туенда гына без түр башында. Оныкларыңа мактанып сөйләрлек итеп үткәрергә кирәк аны. Сүз акчаны күп түгү турында түгел, бәйрәмне ямьле, күңелле, рәхәт итеп оештыру турында бара. Барлык кунаклар сагынып сөйләрлек булсын. Шунда ул башын күтәреп Әминәгә текәлде. 100 меңләгән кешегә шушындый матур киңәшләр биргән кеше үзенең туен гаҗәп матур уздыргандыр инде дип уйладык. Кимен куймагансыздыр шәт. Ничек үткәрсәк тә, бу безнең шәхси эшебез. Тикшерүчеләр казынырлык гаеп кыек булмады. Гаебе юктыр да бәлки, ә менә кыегы бар кебек тоела миңа. Сез гомумән туй ясамагансыз икән. Бу гаҗәп бит. Эшегездә дә котламаганнар хәтта. Чөнки өйләнешкәнегезне белми дә калганнар. Ә ник сез авылга барып язылыштыгыз? Ирем ашыктырды. Шәһәрдә 1 ай көтәргә кирәк иде. Менә монда тикшерүче бармагы белән журнал битенә төрткәләде. Бу эштә бер дә ашыгырга кушмагансыз бит. Башта үзара килешергә, аннары кодалар җибәрергә, аннан соң ярәшергә, туй хәстәрен алдан күрергә. Нишләп соң үзегез ул хәтле кабаландыгыз? Иремә безгә фатир алырга кирәк иде. Нуриев шулай киңәш итте мәллә. Аның ни катышы бар? Нәкъ шул чорда сез аның белән тыгыз мөнәсәбәтләрдә булгансыз. Өйләнешәсез дигән хәбәрләр йөргән. Юк сүз. Кара гайбәт. Безнең хакта ниләр генә сөйләмиләр. Әнә авылларда җырчы Нургата Мусиннан Әминә Мусина синең хатыныңмы дип сорыйлар икән. Сез аннан Нуриевтан дим. Балада төшермәдегезме? Тикшерүче монысын читкә борылып әйтте. Әңгәмәдәшенең кыелып төшкәнен күрмәмешкә сабышты. Әмма Әминә үзен тиз кулга алды. Турайып утырды, дәшмәде. Тикшерүче көрсенеп куйды. Фактлардан чыгып караганда, ул чакта Нуриев белән сезнең аралар кинәт өзелгән. Һәм яхшылык белән дә түгел, ашык-пышык башка берәүгә кияүгә чыгуыгыз да шуны дәлилли. Әмма күренеп тора, Нуриев бүген дә сезнең өчен чит түгел. Бик якын ул күңелегезгә. Димәк, аның сезнең тәрәзә төбенә килүе очраклы түгел. Бүтән районда яши бит ул. Һаман бер сүз. Бүтән фаразыгыз юкмы ни соң сезнең? Бүтән фаразлар турында без башка кешеләр белән сөйләшербез. Нәкъ шул кичне сез өйдә ялгыз булгансыз дип дәвам итте тикшерүче. Акылга сыярлык итеп аңлатырга кирәк бит моны. Чыннан да, шәһәрнең күпчелек эшче халык яши торган ягына Казансу артына ничек килеп чыкты икән соң ул? Кем, ник, ни гаебе өчен аны кыйнап имгәткән дә нәкъ менә Әминәнең тәрәзәсе төбенә китереп ташлаган. Депутатларга фатирны үзәктән бирәләр. Урамнан читтә, үр битендә биегәеп, яшелеккә төренеп, тәрәзәләре белән балкып утырган ак йортны автобус тәрәзәсеннән генә күреп узасың. Сезнең яннан чыгып егылгандыр бәлки. Тикшерүченең бу соравы тиз генә аңга барып җитмәде. Бу ни дигән сүз? Сез аны мин кыйнаган дип шикләнәсез мәллә? Кешелектән чыгарып изгән дә, өстерәп алып чыгып, йортның каршы ягына илтеп ташлаган дип. Кыйнавын ук булдыра алмагансыздыр анысы. Ә менә башкасы, әйтик, берәр хикмәтле эчемлек белән сыйлау мәсьәләсенә килгәндә. Әминә урыныннан сикереп торып, өстәл аша тикшерүчегә таба йелде. Һаулаганнар мәллә? Көчле үк түгел диделәр. Әмма каныннан сәйер матдәләр табылган. Әйтүләренә караганда, кай чакта им-тымчы сихерчеләр шундыйрак нәрсәләрне сөйдергеч дип эчерәләр икән. Газета, журналларда да язгалыйлар бит. Бәлки, үзегез дә аның ише белән шөгыльләнүчеләрне беләсездер. Ник кирәк алар миңа? Мөнәсәбәтләр булай буталган чакта төрлесен кирәксенәләр. Им-тымчылар, сихерчеләр тик утырмый. Ишек төпләреннән чират өзелми. Килгәннәрнең һәммәсе дә шыр дивана түгелдер. Сез дә кызыксынсагыз, аның ни гаҗәбе бар? Әминә телен йоткандай булды. Ни дигән сүз бу? Ничек инде аның хакында
сихырчы, багучы, ише, шарлатаннар, кеше башын бутап акча җыючылар белән аралаша дип уйларга мөмкин. Каршысында кем утырганын чамаламыймы әллә бу абзый? Ир хатын утыра аның каршысында. Шуның өстенә җитди эш кешесе. Сөяркә артыннан чабып, сөйдергечләр эшрә торганмыни? Язганнарыгызда андый храфатлар күзгә чалынганы юк-югын, диде Мансур Хуҗиевич. Сез Нуриевның кемнәр белән аралашканын яхшы беләсез. Шундыйрак эшкә сәләтле берәрсе исегезгә төшмәсме? Бу сорау бераз аңга китерде. Хәтердә берәүнең йөз кыяфәте түгел, һич юк, тавышы яңгырады. Депутатлыкка кандидат Әмир Султанович Нуриевның ышанычлысы Хыснуллина тыңлый. Гызырыгызны кычкырабрак әйтегез. Нинди дәртле, хәтта куанычлы яңгыраган иде бу нечкә тавыш. Әминәнең күз алдында яшен камчысы булып уйнаган иде. Әйе, сизгер күңел тавыш иясенең нилектән шулай очынганын шундук тоеп алган иде. Әмма ул чакта акыл моны сыйдырырга теләмәде. Ул кызның эчендә ниләр кайнаганын белеп булмады. Гәрчә менә ничә ел инде еш кына нәшрият бинасында 100% очрашалар. Илзирә Хыснуллина Багыш районы газетасында университет тәмамлаганнан соң беренче елын эшли торган булган икән. Сайлаулар уңышлы узганнан соң аны Казанга тартып китерделәр. Социалистик Татарстан газетасының хатлар бүлегенә кертеп утырттылар. Анда сонда шигырьләре басылып чыга башлады. Нечкә күңелледер күрәсең. Кыяфәтен күргәч, күңел тынычланып киткән иде. Әмир кызыгырлык түгел, арык гәүдәле, төссез чырайлы, юка борынлы, сыйык көлсу чәчле. Алайда ирләрне кем аңлап бетергән? Нуриев аны якын итә, яклый, фатир бирдертте дигән сүзләр юкка гына таралмагандыр бәлки. Чыннан да утырган урыны җылынып өлгермәде, куышлы булды. Кешедән бушаганы булса да, үзәктән бер бүлмәле фатир бирделәр. Тик менә чынлап оякыра алмады. Яше бара, ә һаман ялгыз, сазаган карт кыз шутында. Ә бәлки, гел генә ялгыз утырмыйдыр. Килеп китеп йөрүчесе бардыр. Төп эш урыны исә, әле дә шунда берничә ел элек исеме Ватаным Татарстанга алыштыртылган газета. Бу уйлар Әминәнең башыннан яшен тизлеге белән яктырып узды. Әмма мондый шикләреңне тикшерүчегә ачып салсаң, үзең кара эшле, үч алучан хатынга әвереләчәксең. Белер-белмәс килеш андый явызлыкны кемгә сылтамак кирәк, диде ул карашын читкә төбәп. Мансур Хуҗиевич аңа тагын кистереп карап куйды. Сүзне озайтуда мәгънә юклыгын аңлады. Тирән итеп сулыш алды да: "Нәрсәдер исегезгә төшсә, яисә ишетсәгез, миңа шалтыратыгыз", диде. Җинаятның ачылуын, гаеплеләрнең җәзага тартылуын телисездер дип беләм. Әйе, туе тыйнак булды Әминәнең. Ләкин үзе шулай теләгәннән түгел. Әмир белән кавышсалармы, аларның бәхетенә меңнәр кызыгыр, сокланыр иде. Ә бит моңа өмет зур, алай гына да түгел, бернинди шик юк иде. Егет сәяхәттән кайткач, очрашуга ничек атлыгып килгән иде аның янына. Хәзер дә күз алдына килгәндә тәннәр кайнарлана. Әминә, йоклап ятасың инде әллә? Тор тизрәк, сиңа килгәннәр анда. Кая ул йоклау? Күзләр шар ачык Әминәнең. Тәрәзәне нидер тырнаганын баядан бирле ишетеп ята. Кем икәнен дә сизенә. Йөрәге леп-леп тибә. Сулышы кайнарланып иреннәрен үтә. Тик ышанып та бетә алмый. Ә бәлки, җил чыккандыр да, тәрәзә турында биегәеп үскән кайын тармакларын пыялага бәргәлидер. Аларның бүлмәсе тулай торакның икенче катында. Йөргән кызын сагынып килгән егет үрелсә дә ширтә алмый. Кайын ботагын тибрәлдереп тырнатадыр. Әминә түгәрәк чырайлы, тынгысыз холыклы чуаш кызы Шураның төн карасында караватыннан кузгалганын, тәрәзәне ачканын күреп ятты. Аның Павлушысы кайчакта шулай итә, тәрәзәне тырный. Менә Шура тәрәзәдән аска үрелде, аннан ишетелгән тонык тавыш колакка килеп иреште. Әминәне чакыр. Ул туп кебек сикереп торып, тәрәзәгә атылды.
Кайын белән янәшә, багана башыннан төшкән яктылык түгәрәгендә Әмир басып тора. Кулларын баш очына күтәреп җилпи. Сагынып кайткан, ашыгып килгән. Бу кофтаның җиңен нишләп буталгансың әле? Итәкнең сәдәфе кая киткән? Тискәре ягы белән киелгән икән. Босоножканың каптырмасы ватылган икән бит. Баскычтан төшүгә ул җанашының кочагына керде. Бөтен тәне белән аңа беректе. Сагындырдың, гаҗиз иттең. 1 минут түзәр хәлем калмады, диде аны суырып үпкәч, сулышына кабып Әмир. Тагы да бераз килми торсаң, янып көл була идем. Әйдә, дип, аның кулын каты кысып, урам якка атлады Әмир. Кая дип тормады Әминә. Почмактан борылып, олы урам буйлап киттеләр. Җәяү генә барасы, базар артына гына. Җир асты юлы белән декабристлар урамын аркылы кисеп, Мәскәү базарының кырылмалы янына чыктылар. Көндезләрен бу тирәне халык сарган була. Хәзер исә аулак. Лампочкалар да биредә сүрәнрәк яна кебек. Арырак узгач, уңга борылып 5 катлы ак кирпеч йортның ишегенә юнәлделәр. Әмир кызның кулын ычкындырмыйча баскычтан өскә әйдәде. Сагайып, тавышланмаска тырышып, сандалиялары белән йомшак басып атлый иде ул. 5нче катка җиткәч, ямсыз көрәнгә буялган ишек каршына туктады. Кесәсеннән ачкыч чыгарды. Тик тиз генә ача алмады. Бу йозакка кулы күнекмәгәне сизелде. Кем фатиры икән? Менә ниһаять ул җиңел сулап куйды. Ачкычның борылганы ишетелде. Ишек җиңелчә чинап ачылды. Әмир кызны кулыннан тотып ишкә атлады. Сандалияларын шапылдатып сыдырып төшерде дә, утны яндырып та тормыйча, Әминәне күтәреп каршындагы бүлмәнең ачык ишегеннән алып кирип китте. Пәрдәсе кырылмаган тәрәзәдән төшкән сүрән яктылыкта бүлмә уртасындагы түгәрәк өстәл, аның артында диван шәйләнде. Әминә нидер сорарга авызын ачкан иде, дәшмә, диде Әмир каударланып. Аннары. Һәм өстәлне әйләнеп узып, кызны диванга салды да иреннәренә беректе. Аның бөтен тәне утта яна иде. Сулышыннан бөркелгән ялкын телгә килгән сорауларны иретте, уйларны бутады. Бу юлы Әминәнең кичергәннәре элекесеннән аермалы, башкачарак булды. Ул үзеннән бигрәк парына ләззәт биргәнгә куанудан рәхәтлек тойды. Аннары сөйгәненең әкренләп сулышы тигезләнгәнен, йөрәгенең тырпылдавы тынычланганын тоеп, кымшанмый ятты. Соңгы вакытта җанны талкыган борчулар һәммәсе юкка чыккан, дөнья түгәрәк иде. Менә бит, ул кайтты да бер селтәнүдә күңел күген каплаган кара болытларны таратты да ташлады. Әминә борылып бармаклары белән аның күкрәген сыйпады. Әниең сине тугач та алтын суында коендырган мәллә. Тәнеңә алтын сарган. Дөньяның бар нуры синдә икән. Синсез көннәр якты түгел, төннәр йолдызлы түгел. Һәммәсе бер төсле эш пешыргыч сыры. Мин сине елга буенда, йолдызлар астында моңаеп торганда, күп тапкырлар күз алдыма аерым ачык итеп китердем. Менә шушы хәлеңдә. Бер нинди чүпрәккә төрелмәгән килеш, шишендереп. Элегрәк үртәп көлгән чакларыңда мин тәне кирпе кебек инәлем икән әллә моның дип уйлый идем. Ә син чын Кытай ефәгенә төренгәнсеңмени? Шундый нәфис, назлап туймаслык. Әниең иң элек ефәккә биләп бал каптыргандыр. Иреннәрең шуңа татлыдыр. Гомер буе шулай булсын, яме? Ничек булсын? Ефәгең, балың минем өчен генә. Энәләрең телеңдәге кирәнең ятларга. Вәгъдә бир миңа. Вәгъдә бирәм. Тырнамам, чәнчемәм. Караны, сүзеңдә тора торган бул. Күчтән эшем бар бит әле минем. Хәзер утны гына кабзам да. Ул торды, өстәлне әйләнеп узып, ишек тарафына атлады. Анда кабызгычны тиз генә таба алмыйча шактый капшанды. Ниһаять түшәмдәге 3 ак шарлы, арзанлы яктырткычта лампалар кабынып күзне чагылдырды. Менә монда Әмир алгы бүлмәдән кара дипломатын алып керде. Биген шартлатып ачты, Әминә көлеп куйды. Көймәдә дә портфель тотып ездегез мәллә.
Ансыз булмый. Авыл җирендә кирәкне табу мең бәлә. Райкомга керергә, үзеңнең кемлегеңне әйтеп кенә түгел, күрсәтеп сөйләшергә туры килә. Чыннан да авыл кибетләрендә балык консервысы белән каткан печеньедан гайре азык-төлек тормый шул. Ипине дә иртәнге якта гына китерәләр. Халык аны чиратка басып көтеп тора һәм дигәнче алып та бетерә. Дипломатың булмаса, ашка үләр идегезме? Ыкта балык җитәрлек, үлүен үлмәс идек. Әмма иписез тамак туймый. Әгәр мин әлсерәп, телемне салындырып кайтсам, ни дияр идең дип шаян елмаеп карады ул. Син миңа нинди хәлдә дә тансык. Синең янда дәртле, хәлле буласым килә минем. Бу дипломат шәп хезмәт итте безгә. Аны күргәч, район хуҗаларының ихтирамы арта. Сый-нигъмәтне складтан яр буена машина белән китереп бушаталар. Шулай сөйләнә, әмир дипломатның йылтыр ак биген шартлатып ачып, таушалган гәзит тиргәге чыгарды. Анда карлыган икән. Ык күчтәнәче бу. Әминә эре кара тәлгәшне алып иреннәренә китерде. Я Хода, карлыган да шушы хәтле татлы булыр икән. Бу кадәр дә рәхәт итеп тәнгә сеңәр икән. Ниләр генә кабып суырып карамады Әминә соңгы көннәрдә. Тозлы кыяр, лимон, шифалы су, аскорбин кислотасы. Берни ярдәм итми иде. Баксаң, әмирнең сулыш өрүе хәл кертте. Күчтәнәче тамакның уйнаклавын шундук оныттырды. Карлыган базар тулы, аларга ничек башка килмәде икән. Хәер, аның да әллә кем бакчаларында түгел, нәкъ менә ык ярында үскәне. Әмир кулы белән үзеп алынганы гына шифа бирә торгандыр. Сөйгәненә ни кирәген каян белгән диген. Бәлки, ул Әминәнең ни хәлдә калганын сизгәндер инде. Әмир, мин сиңа әйтмәкче идем. Әйт шындырысын. Өзелеп сөям диген, синнән башка берәүгә дә борылып карамам диген. Гел яныңда булырмын диген. Юк әле. Мин башка турында. Әйдә башкасын бүтән вакытка калдырып торыйк. Минем дә сиңа сөйләсе сүзләрем бик күп. Нинди генә урыннарда йөрмәдек тә, нинди генә гүзәллекләр күрмәдек. Менә фотоларын ясармын да, күрсәтә сөйләрмен. Әллә кайларга барып та ирисе юк. Үз җиребездә ачылмаган серләр шул хәтле күп икән. Киләсе елда без синең белән икәүдән икәү генә сәяхәт итеп кайтырбыз әле. Мин сиңа мөгъҗизалы җиһан бүләк итәрмен. Син анда хуҗа, ханбикә булырсың. Һәм мин синең тугрылыклы вәзирең. Әмма Әминә аның сүзләреннән алай ук ышынып, кабынып китмәде. Әйтер сүзе теленә уралган, ычкындыру бик авыр иде. Мин бүгеннән ялда бит, диде ул. Отпускың бетмәгән идеме әле? Сездә ничә көн соң ул? Чираттагысы бетте. Мин үз хисабыма ялсырап гариза яздым. Әллә тагын путевка алып берәр кая китмәкчеме? Юк инде. Минем рөхсәттән башка ике аягыңның берсен дә атламыйсың. Фәкать мин кул куеп, пишәтемне баскач кына. Алга таба да гел үзеңчә генә яшәмәкчеме әллә? Телисең эштән китәсең, телисең әллә кайларга китеп барасың. Юк инде. Моннан ары андый баш-баштаклыкка юл куелмас. Бу сүзләрнең кыз күңленә нинди шифалы дәва икәнен белә идеме соң ул? Әминә үрелеп, аның муйнына сарылды. Ык сыеннан коралган иреннәре белән күзләрен үпте. Әйт кенә, бер сүзеңнән дә чыкмам. Бөтенесе синеңчә булыр. Миңа әйтеп тә тормыйча, нинди ял ул тагын? Редактор мәҗбүр итте. Ничек мәҗбүр итә ала ул сине? Журналның абруен төшерәсең ди. Нәрсә ди? Сине яраткан өчен гаепли. Аңа минем хакта сөйләдеңме әллә? Шул хәтле дә ачык авыз булырсың икән. Нишләп сөйлим? Теге чакта аэропортта Казаннан барган кемдер синең игъланыңны ишетеп калган. Шуңа бәйләнәме? Телен тыйдыру чарасын табармын мин аның. 60-тан узган карчык эш урыны өчен тетрәп тора. Кем беләндер араны бозу һич кенә дә аның файдасына түгел иде билгеле. Әминәнең күңелен тагын бер куаныч дулкыны назлап узды. Анысын ул миңа булай гына әйтте. Башкага бәйләнә. Моңарчы гел мактап тора иде бит әле.
Бездә бик яхшы журналистлар эшли ди. Иң беренче итеп сине телгә ала. Нең ярамый башлаган? Кыяфәтем. Күпләр редакциягә сине бер күрер өчен киләдер әле. Ул карчыкка карар өчен түгелдер, шулаймы? Һич туктамый күңелем булганы. Янымда банка йөртергә туры килә хәтта. Ә редакциягә килгән кеше хәл-әхвәлен сөйләп, озаклап утыручан. Күрергә күзе бар, уйларга башы. Нәрсә булды? Ник турысын әйтмисең? Мин авырлы, Әмир. Һәм миндә бик көчле беренчел токсикоз. Бу сүзләрнең мәгънәсе егетнең аңына тиз генә барып җитмәде кебек. Ул диваннан торып басты. Саташудан айнырга теләгәндәй башын селкеде. Нәрсә? Кай арада? Мин синең беренчеңлә баса дип буталып сөйләнде. Ай ярым үтте бит инде. Ә бу хәлнең башлангычына бер атна. Әмир ишек яныннан әйләнеп килде. Чуалган фикерен бер эзгә сала алмый азапланганы күренеп тора иде. Бигрәк хатын-кыз икәнсең. Сөйләсәң, адәм ышанмас. Бер урынуга шундый хәл. Назлар бигрәк тизсең икән үзеңә. Әминә аннан карашын алып, ниһаять бүлмәне күздән кичерде. Төп җиһаз бер як стена буйлап тоташтан тезелгән кыңгыр төстәге шкафлардан гыйбарәт иде. Кырыйдагысы ябык, кием салым өчен. Уртадагысының пыяла ишекләре артында киштәләрдә китаплар, шинаяклар, бәллүр бокаллар. Өй пөхтә итеп җыштырылган, уртадагы өстәлдә шигүле ашъяулык. Буйдак куышы түгел иде бу. Уңган хатын-кыз кулы ярылып ята. Фатир бер бүлмәле. Карават урынына җәелмәле диван. Димәк, алар әле генә чит ят парның ятагында сөештеләр. Кемнәр алар? Кайсы бәхетле парның куышы бу? Бу сорау бәгырне боз кыйпылчыгы булып тырнады. Егетнең исә гаме башкада иде. Ничек инде ул алай? Үсмер кыз түгел. Журналыгыз хатын-кызларны һәммәсенә өйрәтә. Табибларның мәкаләләрен басып чыгарасыз. Саклану чаралары турында яздырасыз. Ә үзең соң шундый ваемсызмы? Башка сыярлык түгел бит бу. Синең белән очрашуны алдан планлаштырып куймадымла мин. Андый чараның кирәк булганы да юк иде. Әмир дәшмәде. Башын иеп, бүлмә эчендә йөренде. Бу хәлендә ул читлеккә эләккән җанварны хәтерләтте. Әминә гаепле кешедәй сагаеп аның сүзен көтте. Менә ниһаять ул туктады, бер адым ара калдырып. Редакторыңа әйт, сине айрым утыртсын диде. Безнең ике генә бүлмә бит, белеп торасың. Тагын бер бүлмәгез бар бит әле. Рәссам бүлмәсен әйтәсеңме? Аның яныннан кеше өзелми. Фотографлар, рәссамнар, һәммәсе ират. Миңа да кеше еш килә. Әхлак темасы медицина миндә. Хатын-кызның агзары гөл шул тирәдә. Үзең дә чамалыйсыңдыр. Ничек буласың әле бу дип әйләнгәләде Әмир. Аның бөтен кыяфәтенә соң дәрәҗәдә пышыну бәрелеп чыккан иде. Туктале, нишләп булай бәргәләнәсең ул? Аларның сабые туачак бит. Кыз яисә ир бала. Яңа кеше дөньяга киләчәк. Бер-берсен сөйгән парның кайсы гына моңа куанмас. Ә ул ни сөйли? Ник бу рәвешле хафалана? Сөйнәсе урынга. Әминәнең бәгыренә төшкән боз кыйпылчыгы да эреп бетәсе урынга зурая, катылана шикелле. Балагыз тугач, фатир бирүне ашыктырачакмын дип вәгъдә итә Әлфия Зарифовна. 3 кешелек гаиләгә 2 бүлмәлне сорарга була. Фатирлар акчага сатылмый. Партияның өлкә комитеты, район комитетлары фатихасы белән бушлай өләшенә. Түләүсез бирелә торган әйбер, бигрәк тә шундый зур милеккә чиратның озын булуы табигый. Күпләр 30 ел көтә. Бу шартларда җитәкченең мондый вәгъдәсен бәяләп бетермәслек яхшылык дип кабул итәргә кирәк иде. Әмма егетнең йөзе ачылмады. Фатирдан эш тормас ансы диде ул. Мин үзем дә чиратта. Әйдә бераз капкалап алыйк әле. Аш карынга башны эшләтеп булмый. Минем дипломатның төбенә төшмәдек бит әле. Аш бүлмәсе кысан, чит йортта әйбер кара кулга ипсез тоелды. Газ кабызырга шырпы табылмый интектерде. Дипломат төбеннән балык,
колбаса телемнәре, ярты булка чыкты. Аларны күргәч, Әминәнең тамагы янә уйнаклый башлады. Әмир ипи белән колбасаны тәмләп кабып чәй эчәргә кереште. Ник карап утырасың, аша? Аш кешенең ачуы яман. Я тирки башларсың мине. Ни өчен? Редакторың миңа каршы кытырта икән бит. Китереп кыскан тәмам. Алай өстеңә бастырып торма. Егет кеше бит син. Күргән белгәннәрнең һәммәсе дә шулай ди синең хакта. Баскан җире булса да, авызын ямшәйтеп елап ята торган түгел диләр. Комплиментме инде бу? Мисаллары җитәрлек. Мине генә дә күпме кәкре каенга терәдең. Ничә тапкыр авыз йырып килдең. Шушы авызың белән. Әмир урыныннан торды да үбәргә үрелде. Шул хәтле баллы иреннәрдән каһкаһәле көлүнең ачысы ничек чәчри алды икән. Бәгырне ачыттыра торганы. Караны, бәбигә балыңны гына сал. Кирәнеңне тамчысын да бирмә. Ачы телле кыз алып кайта күрмә тагын. Әминәнең күңеле яктырып киткәндәй булды. Алай булса, егет кеше төче булмас. Аңа бераз кирән кушу зыян итмәс. Минем өчен син җирдагы шикелле. Нигә синең шаян күзләр күзләремә булай багалар. Кайчак күзләреңнән көчләр алып биеклеккә таба ашам мин. Кайчакта башым түбән иеп, эй Әминәм, синнән качам мин. Искитәрлек хәл бит бу. Бер очрашып сөешкәннән малай булсын әле. Димәк, алда безне зур үзгәрешләр көтә. Һәммәсе бер юлы туры килә икән. Нәрсә ул тагын дип сорады Әминә, аны аңламыйча. Көзгә РСФСРның югары советына сайлаулар була. Мине шунда тәкъдим итәргә дигән фикер бар. Без анда су өстендә ишкәк уйнатып кына утырмадык. Шуртанга кармак салып, яр буенда гына ятмадык. Кирәкле кешеләр белән очраштык. Алдагыга карадык. Хәзер юллар ачыла. Җәмгыятьнең баскычын әйләндереп куюлар ихтимал. Өстәгеләр кыелыр, астагылар баш өстенә менеп утырыр. Мондый мөмкинлек булса да, 100 елга бер була торгандыр. Моментны ычкындырмаска кирәк. Минем түбәндә калуымны теләмисеңдер бит. Әгәр дә сөюләрең чынлап икән, теләктәш бул, ярдәм ит. Ул урыныннан торып, Әминәнең каршына тезләнде. Биленнән кычып, башын артка ташлап, ычкынлы күзләре белән аның бәбәкләренә текәлде. Ничек ярдәм итә аламсың мин дип сорады Әминә сагаеп. Безгә шәхси тормыш мәсьәләләрен хәл итүне кичектереп торырга туры килмәгәе. Бераз сабыр итәргә. Серне ике арада калдырырга. Монда берничә ай турында гына сүз бара. Сайлаулар ноябрьдә. Сиңа өметем бик зур иде. Авылларда сине беләләр. Чөнки журналыгызны өйдән өйгә йөртеп укыйлар. Төпләмәләр ясап куйганнар. Аннары хатыннарның күбесе йөккә узганын сиздерми бит. Декрет ялы 7 айдан гына бирелә. Шуңарчы эшләп йөриләр. Син үз хисабыңа ял алып, сайлау кампаниясы чорында минем ышанычлым булырсың дип өметләнгән идем. Хатының булсам, ышанычлың итә алмыйсыңмы? Әмирнең йөзе үзгәреп китте. Андыйны күргәнең бармы синең? Ышанычлы дигән кеше ул бит алдан йөри. Кандидатны мактый, күтәрә. Хатыны итәгенә тагылып йөргән адәмне кем хөрмәт итсен? Кем аны яклап тавыш бирсен? Аңла, мондый эштә бөтен көчне куйсаң гына уңышка ирешеп була. Башкаларны әйтмим дә инде. Татар иҗтимагый үзәгеннән дә һәр кайда үз кешеләрен үткәрмәкчеләр. Бигрәк тә авылларда. Алар белән узышырга туры килмәгәе. Мин дә авыл малае. Шәһәрдән сайлана алмыйм, үзең беләсең. Бу хәлеңне белеп алсалар, мине салып таптаячаклар. Син шуны телисеңме? Минем ни катышым булсын? Кандидатларның күбесе гаиләле ләбаса. Алар әллә кайчан өйләнгән. Сайлау чорында бер ахмак та туйлап йөрми. Аннары безнең мөнәсәбәтләрне һәммәсе кул чабып хуплар дип тә булмый бит әле. Монда һәр сүзеңне үлчәп сөйләргә, һәр адамыңны уйлап атларга кирәк. Чөнки меңләгән кеше күзәтеп тора. Шунда Әминәнең хәтеренә килт итеп, Әлфия Зарифовнаның сүзләре яңарды. Зур өметләр баглый алмас идем. Арада моңарчы телгә алынмаган берәүнең шәүләсе калыккандай булды. Луиза.
Багыш районының хакимият башлыгы Шейх Разиевның кызы. Бу гаиләнең хәтерен калдырудан Алла сакласын. Британия королевасының улы сөйгән яры хакына тәхеттән ваз кичкән әнә, диде Әминә. Син дә мине киләчәгемнән ваз кичтермәкчеме әллә? Хатын итәге астында көн итәр дип уйламыйсыңдыр бит. Шундый язмыш йөрисеңме син миңа? Аңла, минем язмышым гына түгел, икебезнең генә дә түгел, өчебезнең киләчәге синең кулда хәзер. 2-3 ай вакыт турында гына сүз бара бит. Шул чыр эчендә сер саклап булмыймы ни? Я күтәрәсең, я бетерәсең мине. Үзеңне дә. Нинди көчләр тамар синең кирфек учларыңнан, Әминәкәй. Ул учлары белән башын кысты. Исләремнән гел чыкмадың, диде сыкранып. Төрлесен уйладым. Мондые башыма да килмәгән иде. Әминә урыныннан торып, маңгайын аның күкрәгенә терәде. Ничек сиңа зыян салыйм ди? Син зур кеше булырга тиеш. Бар көчемне куярмын. Ни әйтсәң, шуны эшләрмен. Чынлапмы? Вәгъдәме? Әмирнең күзләре өмет, рәхмәт, очынып, сөю хисләреннән балкып яктырган иде. Беләсеңме син кем? Клеопатра. Борынгы Мисыр патшалыгының соңгы фиргавене. Клеопатраның сурәтләре күп, һәммәсе төрле-төрле. Минем төслесе юк бит. Әник алар күп төрле. Үзен күреп белмәгән кешеләр ясагандыр. Һәр кем аны үзенчә күргән. Әмма һәммәсе бер иш хисләнгән. Патшабикә Клеопатра килеп керүгә, барча хөкемдарлар сикереп торды дип язган бер бөек каләм иясе. Дәрт кузгата торган булган ул. Тәкатьсез итеп, син Клеопатра, мин синең Антониң. Әмма теләк бер, вәгъдә бер, тормыш, табигать икенче. Сырхау кимемәде, укшу бетмәде, тамактан ризык үтмәде. Базарга барып, суы белән тозлы кәбестә тозлы кыяр алган иде. Күзе төшеп 2 стакан карлыган сатып алды. Ләкин бу юлы аны да кабасы килмәде. Әмир үзеп биргәне генә шифалы иде, күрәсең. Иртән иртүк бүлмәдәге 3 кыз торып ыгы-зыгы киләләр. Юналар, чәй кайнатып ашарга утыралар. Майлы бутка исеннән дә укшыган Әминәгә шикләнеп караштырып алалар. Аш казаным авырта, ди ул. Һәммә тегеләрнең ышанмаганы күренеп тора. Кызлар төзелешкә эшкә китә. Әминә урынында аунап кала. Табибка барырга кирәк иде. Әмма анда иң беренче сорау бер булачак. Кияүдәме? Әгәр шунда Совет гаиләсе журналын укып баручы табибә яисә шәфкать туташы туры килсә. Җәмилә Закировна янына барудан исә уят хисе тыеп килде. Әле генә аның белән бергә туй күлмәге ак була исемле брошюра язып чыгардылар. Анда яшь кызларга сафлыкны саклауның сәламәтлек өчендә, таза гаилә кыру өчендә мөһимлеге бәйнә-бәйнә, тормышчан мисаллар китереп исбатлана. Иреңне чын мәгънәсендә бәхетле итү, анда чын егетлек горурлыгын үстерүнең серләре ачыла. Хәзергечә әйткәндә, секс турында да кайбер нечкәлекләргә кирип язылган иде. Татар телендә мондый китапның моңарчы басылып чыкканы юк иде әле. Һәр кемгә мәгълүм булганча, СССРда секс юк иде бит. Бер-берсенә тән ләззәте биргән парлар гына бәхетле була ала дигән фикер ачыктан-ачык әйтелгән иде. Бәхетле булыгыз, парыгызны да бәхетле итегез. Шул ук вакытта кирләнмәгез дә, кызлар. Менә шул иде аның төп фикере. Профессор Әминәне кирләнгән генә түгел, муйныннан пычракка чумган дип кабул итмәсме? Ни йөзең белән аның каршына барып басырга, нәрсә әйтергә? Китаплардан укып карады. Токсикоз дип аталган бу афәттән кытылуның чарасы, дәвасы юк икән. Бар шундый хатыннар 9 ай кысалар, кыры сөяккә калалар. Бер нишли алмыйсың. Табигать сине шундый итеп яраткан. Инде чыдар хәлең калмаса, йөктән кытылуның чарасы бар барын. Әмма беренче балаңны төшерсәң, бөтенләй нәселсез калуың ихтимал. Табиблар моны һаман тукып торалар. Җәмилә Закировна журналда да язып чыкты.
Тормышын былай башлармын дигән уй Әминәнең башына да килмәгән иде. Ул үзен капкынга эләккән төлкедәй хис итә иде. Ничек ычкынырга? Әмиргә һәммәсен дә әйтеп бетереп булмады. Сентябрь ахырында аны тулай торактан чыгарулары ихтимал. Биредә чит кеше бит ул. Бүтән оешмадан бер редакторның үтенече буенча 3 айга дип кенә керткәннәр иде. Редактор төзү оешмасына ялынырмы? Тегеләр тагын 3 ай торырга рөхсәт итәрме? Бик зур яхшылык кыларга теләсәләр дә, вакытны елның бер кварталыннан арттыра алмыйлар. Закон кушмый. Законнар да каршы Әминәгә, әхлак кануннары да. Шуңа өстәп, ата-анасыннан ыят. Үз вөҗданы да талый. Холкы табигате тотрыклы түгел, хисләргә бирелүчән, уйлары үзгәрүчән аның. Кызып китеп, дуамалланган, уйламый кылган гамәлләре өчен соңыннан үкенгән чаклары еш була. Теге чакта иркен зал аркылы узып, ят егетне биюгә чакырган кебек. Күз күрмәгән кешенең көймәсенә утырып, дәрья киңлегенә ыргылган кебек. Әйе, хәзер бу кыланмышлары исенә төшкәндә дә үз алдына кызарынып чыга ул. Кая китте Әминәнең чаялыгы? Кая китте егетләрдән шаркылдап көлгән чаклары? Саф намусы, чисталыгы, йөз аклыгы гына көч биреп торган икән. Үз-үзен битәрләде, меңгә төрләнде ул. Әле Әмирнең сүзен тыңлап, ничек кенә булса да чыдарга карар кылды. Әле өметсезлеккә бирелде. Иң аянышы шул. Мондый хәлдә ул сөйгәненә терәк таяныч булу түгел, бернинди ярдәм күрсәтә алмый иде. Киресенчә, кыядан кыелган таш кебек юлын кисүе генә ихтимал. Алай да Әмир һич тә аннан баш тартмый бит. Уллары туын тели. Сайлаулар үтәр, алар өйләнешерләр, һәммәсе җайланыр. Әнә телевизордан тагын аны күрсәтәләр. Авылга барган сайлаучылар белән очраша. Янында мәгърур кыяфәтле ирләр, җитәкчеләр. Уртада Социалистик Татарстан газетасының бүлек мөдире Хакимә Гатина кулын болгый-болгый нидер сөйли. Тавышын ишеттермәделәр. Музыка белән капладылар. Ә менә Әмирнең берничә җөмләсе ачык яңгырады. Кыяфәте гаяр, киеме ыспай килешле, йөзе ачык, тавышы йөрәккә ятышлы, сүзе төпле үтемле, чын мәгънәсендә ир султаны. Әминәнең күңеленә канат үскәндәй булды. Аның хакына һәммәсенә түзәргә була. Ләкин кем ул анда чак кына читтәрәк басып тора. Йөзе кыш тоткандай балкый. Гашыйк икәнлеге чырайында гына түгел, бөтен кыяфәтендә ярылып ята. Бик бәхетле кеше генә сынын шулай төс, башын югары тота ала. Күренеп тора. Алар бер үк хисләр дулкынында йөзәләр. Бу күренеш Әминәгә яшен суккандай тәэсир итте. Аңа депутатлыкка кандидат Нуриев янында күренергә дә ярамый. Ә менә Луизага бернинди киртә юк икән ләбаса. Янында ул барда Әмиргә горурлык, Әминә якын килсә хурлык. Ул үзен тирән базга убылгандай хис итте. Бөтенләй күзгә күренмәскә, тавышы ишетелмәскә әверелүе яхшырактыр бәлки. Чыннан да шулай бит. Димәк, әгәр дә аңа биргән вәгъдәңне үтим дисәң, бөтенләй юкка чыгуың хәерлерәк бит. Җиңеләеп китәр иде. Әйе, булмаска. Тән җәзаларыннан да, җан газапларыннан да бер юлы кутылырга. Югалткач, үкенер, терсәген тешләрдәй булыр үзе дә. Үзәге өзелсен, йөрәге пәрә-пәрә телгәләнсен әле. Һәммәсен бер мизгелдә хәл итү хәерле. Даруларның төрлесен бер юлы күпләп эчсәң, йоклап китәсең дә уянмыйсың дигәннәре берничә тапкыр колакка чалынганы бар. Йокы даруын аракыга кушып эчәргә бер дә ярамый диләр. Бу очракта бәлки нәкъ шулай итәргә кирәктер. Әминә үзендә дару тотмый. Өстәл тартмасында аспирин да активлаштырылган күмер сәдәфләре. Ак белән кара тимәләр. Алардан мәгънә чыкмас. Кырымда бер журналистның хатыны белән аралашып йөргән иде. Кирне агартып юйым дисәң, берничә тимә эш даруы салырга кирәк диде. Менә дигән итеп агарта. Чак кына алсу төс бирә бирүен. Әмма аның зыяны юк.
Аннан кайткач, Әминә дә шул даруны 15 кап алып куйган иде. Аптекадагы сатучы хатын бу хәтле дару нәрсәгә сиңа дип шикләнеп карап та куйды әле. Мөгаен зыяны зурдыр. Авылдан сорадылар дип ялганлады Әминә. Дөрес, шактыйын бүлмәдәш кызларга бирде бирүен. Алайда бер уч тутырырлык калган иде әле. Шуңа стәп, аптекадан даруларының төрлесен алып чыкты. Чәйнектән кружкага салкын су агызып каршына куйды. Һәммәсе хәл кылынган, бөтенесе әзер. Тәвәккәлләргә генә кирәк иде. Тәвәккәлләргә дисәң, анысын Әминә булдыра. Шулай да күңленең бер почмагында аны ничек тә коткарырлар. Моны белгәч, Әмир аның өчен куркыр, игътибарсызлыгы өчен үкенер дигән өмет яши иде. Ул капларны йыртып, аклы, сарылы, яшькелт зәңгәр су сәдәфләрне өстәлгә чәчте. Аннары кулы белән сыдырып учына җыйды. Нәкъ менә шул мизгелдә ишек шакыдылар. Йөрәк кабыргаларга бергәләнеп тибә башлады. Менә бит килгән, сагынган, ярата. Ул сикереп торып, шкаф кырыена беркетелгән көзге каршына басты. Тузгыган чәчен тарады. Бераз бизәнәсе, халатны салып күлмәк киясе иде. Әмма озаклап мәрәләнсәң, өйдә юктыр дип уйлап китеп бару ихтимал. Әмма көмеш билбау билдә булырга тиеш. Ул калтыранган куллары белән көмеш айылны көчкә каптырып, атылып барып ишекне ачты. Коридорда Нәзир басып тора иде. Ни килгән, ни йомышы бар. Хәл белергә дип Әмир җибәргән мәллә. Әминәнең йөзендә өмет катыш куаныч күргәч, егетнең авызы йырылды. Исәнме, Әминә? Чакырылмаган кунак булып килгәнгә ачуланма. Телефоныгыз аскы катта ук икән. Иртән шалтыраткан идем. Вахтер сиңа дәшәргә иренде. Исәнме? Кирәйдә. Редакциягызга барган идем дә. Син ялда диделәр. Авылыгызга кайтып киткәнсеңдер дип курыккан идем. Ярый әле монда икәнсең. Адресыңны редакторыгыз бирде. Бу сүзләр Әминәнең куанычына бозлы яңгыр булып кыйлды. Йөзеннән нур качты. Күрәсең, бусаганы атлап керергә өлгергән егет аңа сагаеп, кыенсынып карады. Үтә дә сизгер икән үзе. Кызның кичерешләрен ап-ачык күреп тора диярсең. Вакытсыз килдем мәллә. Әлфия Зарифовна әйтте. Телефонга ышанып торма, бар да кер диде. Ус, утыр. Егет бүлмә уртасындагы чәчәкле клеенка җәйгән өстәл янына утырды. Кулындагы таушалган кыңгырт портфелен тезенә куеп, Әминәнең йөзенә текәлде. Сиңа бер тәкъдимем бар иде. Аха, менә хәзер әйтәчәк Әмирнең гызырын. Әминә караватта яткан сөлгене алып, иреннәрен сөртте. Тезләр йомшарып, егеткә яны белән өстәл янына утырды. Авырыйсың ахры? Белмәдем. Зөлфия Зарифовна да әйтмәде. Бәлки башка вакытта, дип сөйләнде сәерсенгән егет. Килгәнсең икән, әйт, ни йомыш, диде Әминә сабырсызланып. Нәзир портфеленнән Совет гаиләсе журналының ел башында чыккан санын тартып чыгарды. Бу ни дигән сүз? Әминә үз журналын күрмәгән дип беләме? Менә монда синең очеркың. Берәр хата тапкан мәллә дигән шым сызып узды күңелне. Шушының нигезендә телевидение өчен бер тапшыру эшләргә иде. Бәлки берне генә дә түгелдер. Уйладым да, сценарийын син үзең язсаң яхшы булыр иде дигән фикергә килдем. Профессор Ильясова ишетүемчә сине ярата. Экранда кара-каршы сөйләшү өчен бу бик мөһим. Телекамера хәтер нәрсә бит ул. Гади күз белән күрмәгәнне күрсәтә. Сездә күңел ялкынлыгы бар. Уңышлы чыкса, тапшырулар циклы эшләп булыр иде. Синдә материал җитәрлек, язганнарыңны күзәтеп барам. Кем башына килде инде бу? Нәзир аңа мөлдерәп карады. Күзләре зәп-зәңгәр, карашы сабыйларча якты икән. Бурычны өстәгеләр билгели, үтәү безгә йөкләнә. Әминәнең исә башында һаман бер уй айкала иде. Әмир әйткәндер. Шөгыле юанышы булсын дигәндер. Әмма бу исем егетнең теленнән өзелеп төшмәде. Ахырда Әминә үзе тәвәккәлләп сорамый булдыра алмады. Башкалар бу хакта ни уйлыйсың? Эш планына кертү өчен башта синең ризалыгың кирәк бит. Шунсыз сүз кузгатып булмый. Алдан кычкырганның башы авырта.
Әмир ни ди? Нәзир гаҗәпләнеп, кызның кызарынган йөзенә төбәлде. Бу арада күргәнем юк әле аны. Эше бик тыгыз бит, районнан районга чаба. Бөтен көчен биреп тырышырга туры килә аңа. Дус бар, дошман бар дигәндәй. Әмирне аумакайлыкта җиң уңайына туруда гаепләп, хурлаганнары ишетелгәли. Безнең сайлаулар алдыннан дигән тапшыруда да шулай дип кычкырып әйттеләр. Күргәнсеңдер бит. Әминә онысын күрми калган иде, дәшмәде. Җәмилә Закировна белән кайчан сөйләшерсең икән дип үзенекен тукыды Нәзир. Дүшәмбе планерка. Элгәре алсак, алдагы атнада язылырга планлаштырып та куяр идек. Белмим шул. Авырып торам бит әле. Дәваланасыңдыр бит. Врач ни дисең? Нәзир өстәлдә чәчелеп яткан дару тимәләренә гаҗәпсенеп карады. Шушы хәтле дару эчәргә куштым әллә? Булармы? Бу дару түгел. Кир юганда порошокка кушып салалар. Чынлапмы? Беренче ишетәм. Миңа да бераз бир әле. Буйда кешегә бер ярдәмең булыр. Алсана кирәк кадәр. Нәзир өстәлдәге тимәләрнең шактый өлешен кәгазьгә төреп, портфеленә салып куйды.